ЮНЕСКО мәгълүматлары буенча, башкорт теле югалу куркынычы янаган телдер рәтенә индерелгән. Башкорт теле берничә елдан бөтенләйгә югалып калуы ихтимал. Телгә мәдәният һәм халык та корып калуы бар. Во-во-во, юрамагы, паника кәрәкмәй. Дуслар, без барыгызны тут әтәчәкбез. Сәлам, дуслар, хагындыгызмы? Кызың менән тагыла мин, Алина. Шундый яңалыктарга бәйле без нык кына уйландык. Ничек туган телебездә үсешүенә ярдәм итә алырбыз икән? Һәм каравы шул ук сизелде. Барыгызны ябай, һәр башкорт телендә видео төшерәбез, ә без аның менән видео контент тудырабыз. Был схема 3 ел эшләнде. Һәм без Оскон башкорт видео конкурсының 4-нче мезгилен игълан итәбез. Калган киләгән номинациялар: социаль видео, ян фотография башкорт телендә тавышландыру, кыска метрлы фильм, кыска метрлы документаль фильм һәм сценарий питчингы. Кыргызым. Сәйсе валай. Мына яңа Рүстәм минем сыкты бит. Мен ога бәләкәй сагында кура эшләп бирә торгайным. Автомат. Осын! Атак, мен курайда эшләй белмәйтеп үләһеңме? Хәзер. Гадәттәнчә, Осконда яңа номинациялар барлыкка килә. Быел да был канундан читләшмәбез. Интернет-проект. Интернет-проект был киң таралган популяр видео язмалар. Мәсәлән, блогтар, вайндар, музыка клипларга пародиялар һәм башкалар. Сәяхәткә кой, сынаякка кой, сынаякка кой. Китап трейлеры. Китапты алагыз, башкорт авторының трейлер төшерәгез, икенчеләрдә укырга кызыксындырагыз. Шунан, хәзер нимә таләп ителә? Дәфтәр менән каләм алыгыз да языгыз. Башкорт телендә видео төшерү, урыс субтитрларын өстәү, ноябрьгә тиклем ебәрергә өлгерү, бүләкләү тантанасына телебага килү. Барыгына, һез барыгын да булдыра алабыз, ә без көтеп калабыз. Уңыштар сезгә. Субтитрларын өстәү. Ага, да, можно и торгать. Уңыштар сезгә.